Татарстан зур юбилейга әзерләнә. Инде нәкъ бер атнадан тантаналар башланып китәчәк. Бу көннәрдә тарихи вакыйгалар көтелә. Иң зур гыйбадәт йорты салыначак урында аттракционнарны сүтеп бетергәннәр. Бүген монда зур төзелешкә әзерлек бара. 20 майда мәчетнең нигезенә беренче ташны салачаклар. Әгәр бүгенге кебек яңгырлы булмаса, күмәк намазда укылачак. Җәмик мәчетен төзи башлау Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итүгә багышланган төп чараларның берсе. Ул 10 мең кешене сыйдырырга тиеш. Җәмик мәчете дигәндә, беренчедән без бер җирдән дә копия алмыйбыз. Андай мәчетләр күп, дөнья күләмендә дә безнең үзебезнең тарихи татарлык нигезендә, Казанлык нигезендә, Казан шәһәренә тарихи яктан да архитектура белән туры килсен дип, без менә инде бәйге игълан итеп, һәм аны җиңүче булгачтан, алар каршында куячакбыз бурыч, без аны нинди җәмик мәчете итеп күрәбез. Бәйрәм чаралары 3 көн барачак. Алар башкалада башланып китә. 19 майда Казан саммит ачыла. Аның төп темасы хәләл индустриясе үсеше. 100дән артык секция эшләр дип көтелә. Мастер-класслар узачак. Бу форумга Россия һәм чит илләрдән 5000 кеше килергә тиеш. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә узучы Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме утырышына да бөтен дөньядан кунаклар чакырылган. Алжирдан, Бахрейннан, Мисырдан, Индонезиядан, Иорданиядан, Ирактан, Сенегал, 30 тирәсе чит илдәге Россиядә эшли торган чит ил вәкилләре катнашачак. Шуңа күрә безнең география бик зур, кунакларны бөтен төрле илләрдән көтәбез. 19-ннан алып 21-нә кадәр Татарстанда бөтен Россия дин әһелләре форумы узачак. Аның темасы милли үзаң һәм дин. 1100 дин әһеле Казанга җыела. Алар арасында Төркия мәчете имамы Исхак Даныш һәм Дубайдан мөселман галиме Шәйх Мәхмүд Әр-Раби дә булачак. Тарихи дата уңаеннан Коръәннең 1803 елда эшләнелгән Казан басмасын кабат нәшер итәчәкләр. Аның әлбәттә шрифты алмашына һәм ул шрифт турында әйтелеп киткәне бар инде. Шуңа күрә яңартылган шрифт белән һәм төзәтмәләр кертү белән ул фәнни яктан да, бик тарихи яктан да бик кирәкле ачыш һәм яңалык булып яңгырыячак. 1100 лет назад, на слияние Волги и Камы, булгарский народ выбрал ислам. Юбилейга багышлап Әхмәт ибн Фатланның Идел буе Булгарына сәфәре турындагы фильм төшерелде. Ул тамашачыны 920 елларга алып кайтачак. Багдад шәһәреннән мөселман илчеләре нәкъ шул чорда Булгарга кузгала. Татарстанлылар аны кинотеатрларда күрә алачак. Прежде всего ты обязан был еще весной прислать свою дочь царю Аарону в жены. Теперь мне придется отвезти ее самому. Бәйрәмнең төп тантаналары 21 майда Булгарда узачак. Монда федераль дәрәҗәдәге җитәкчеләрнең килүе көтелә. Исегезгә төшерик, юбилейны оештыру комитетын вице-премьер Марат Хөснуллин җитәкли. 21 көнне Булгарда 1100 еллыкны уздыру комитеты утырышы планлаштырыла. Татарстан районнары һәм башка төбәкләрдән килүчеләрне Булгарга илтү өчен махсус автобуслар җибәреләчәк. Для этого, конечно, в республике, в соседних субъектах Российской Федерации созданы все комфортные условия для того, чтобы прибывали. 21 майда без барыбызда шушы зур бәйрәмгә килеп, тагын изге җирдә дугалар кылып бергәлекне күрсәтсәк, безнең өчен, татарлар өчен, ислам өчен бу бик мөһим һәм бик кирәкле дип без саныйбыз. Шушы көнне Булгар җирендә юбилейга багышлап чыгарылган махсус марка тәкъдим ителәчәк. Көндезге 11дә төп чара җыен башланып китә. Также сценическая площадка в этом году. Булгарда бу көнне Татарстанның танылган җырчылары катнашында зур концерт булачак. Мөнәҗәтләр, бәйтләр дә тыңларга мөмкин. Кунаклар күңеленә хуш килер дип уйлыйбыз. Казан, Кремль һәм Булгарның Ак мәчете диварларында яктылык һәм нурлар белән ясалган шоу карап булачак. Казанда ул 19 майдан алып 21-нә кадәр уздырыла. Булгарда 20-се һәм 21-е. Кунаклар күп булачак. Майның 1-10 көнендә генә изге Булгар җиренә 20 мең кеше килгән инде. Фәрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы.